Хәерле көн, хөрмәтле һәм кадерле безнең абитуриентларыбыз. Мин Тулмбаев Вадим Зайнулла, филология фәннәре кандидаты, Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының Башкорт теле һәм әдәбияты кафедраһы доценты һәм быелгы ел кабул итү имтиханнарының Башкорт теле һәм әдәбияты буенча комиссия рәисе булам. Билгеле булуынча, Башкорт теле һәм әдәбияты буенча имтихан безнең дистанцион форматта үтә. Һәм ике өлештән тора. Беренче өлеш тест һәм икенче өлеш язма эш булачак. Уныгына аерым анык тукталып китербез. Беренче тест сораулары буенча шундайрак мәгълүмат иткерергә мөмкин. Бөтәһе 25 сорау. Тестка бөтәһе 60 минут вакыт бирелә. Был тесттың сораулары шундайрак быелгы елда аерым темаларга багышланган. Әлеге тестты, димәк, Мостай Кәримнең иҗады, башкорт әдәбияты тарихы, фольклор, Нәҗип Асанбаевтың иҗады буенча һәм тел буенча сораулар безнең башкорт теленең бүлектәре, лексикология, фонетика, грамматика га багышланган, әйтәйек. Шулай ук орфоэпия, орфография, пунктуация күбрәк сорауларда грамматика сиктәрендә карала. Буга игътибар итегез. Әзерләнгән вакытта һезгә әлбәттә был уңайлылык тудыра, чөнки аерым темалар, әйтәйек, әдәбият буенча ул шундайрак юнәлештә каралган быелгы имтихан сораулары. Димәк, 25 сорау тинек. Тест эшләй беләһегез. Димәк, безнең тест вариантларында бөтәһе бер сорау һәм 4 вариант җаваплар бирелә. Бу 4 вариант җавапларның тик бере генә дөрес була. Һәм анык вакытыгыз җитәрлек була. Шуның өчен уйлап кына ошо 4 җаваптың берен сайлап һез билгеләргә тиеш буласыз. Кабатлап әйтәм, тестка димәк бөтәһе 60 минут вакыт бирелә. Һәм икенче өлешенә шул ук вакыт. Шундай ук вакыт. Димәк, икенче өлешендә без һәргә тәкъдим итәбез текст һәм текст буенча эш. Бу эш һәргә таныш, башкорт теле һәм әдәбияты буенча олимпиада сораулары белән шундайрак структурага, шундайрак форматта үтә. Димәк, текстты укырга, аңларга һәм кыска гына 5 сорауга җавап бирергә тиеш буласыз. Бұл эшкә без аныграк тукталып китербез артабан. Баштарак, димәк, без имтихан бирү шарттарына тукталып китәйек. Кабатлап әйтәм, димәк, быелгы имтихандар безнең дистанцион форматта була. Һез документ тапшырган вакытта язган электрон почталарыгызга һезнең логин һәм пароль киләсәк. Әлбәттә, игътибар итегез, эзләгез, карагыз. Бәлки бу мотлак хат буласак логин парольләр белән өстәп, әгәр дә булмаган очракта мотлак карагыз, спам папкасында ла ятуы мөмкин, әгәр дә һезнең тәүге вариантта килеп чыкмаһа. Сорауларыбыз булды. Ниһаятта мин һезгә телефонда бирермен, шуның буенча шалтыратып сорашырга мөмкин булачак. Артабан инде бу логин парольләрегезне һез үзгәртә аласыз. Тәүге инү бу сайтка үзегезнең шәхсән кабинетыгызга инү мотлак һезнең почтагызга килгән логин пароль менән инү кирәк. Әлбәттә, онытмагыз логин парольләрегезне, исегездә тотыгыз. Һәм
Her bir imtihan altından hizge fotoğa düşürge hem o'zingizning төсле fotoға düşürge hem o'sha kabinetga qisqa birkitib qo'yuvni talab etiladi. Albatta бұл imtihanlar boyunca o'sha haligi predmet boyunca konsultatsiyadan so'ng sizga aniq konkret anlatmalar bo'lur. Adımlap nisek nire uçlu işlerge kerakligin konsultatsiyadan so'ng düğüm anlatmalar bulasa. İhtibar etегез, бұл imtihanlarga berilgen vaqt cheklangan. Shuning uchun vaqtingizni aniq sarf etishga tirishinglar ham birgina topqir inib examen beru mumkinligiga bor. Shuning uchun o'ylab, qarab, aniq ishlarga tirishinglar. Артабан расписаниялар біздің башқұрт тілі әдебиеті бойынша имтихан расписанияларын шул ук кабул итүү комиссия сайтында ала аласыз. Монда һеҙҙең бүтән аныҡ информация бирелгән. Буның өсөн abitur.bspu.ru адресы буйынса инергә мөмкин. Я булмаһа безнең Мифтах Динакулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетының сайтында ҡыҙыл төҫ менән айырым аныҡ бирелгән сайт приемный комиссия дип яҙылған. Ошо ссылка буйынса инергә кәрәк буласаҡ һәм расписаниены ҡарау өсөн, расписание һәм башҡа төр информацияларҙы ҡабул итеү буйынса информацияны ҡарау өсөн һеҙ үҙегеҙҙең йүнәлешегеҙгә, йәғни әйтәйек, бакалавриат һәм специалитет, йә булмаһа башҡа төр йүнәлештәр буйынса инергә кәрәк буласаҡ. Әйтәйек, беҙҙең башҡорт теле һәм әҙәбиәте буйынса имтихан расписание менән танышыу өсөн һеҙгә бакалавриат һәм специалитет дигәнгә баҫырға кәрәк буласаҡ. Бына уҡтар менән күрһәтелгән һәм ошонда ошо бит асылыу менән һеҙ бөтөн информацияны ҡарай алаһығыҙ. Әйләндереп, бөтөн биттәрҙе әйләндереп аҫҡа төштө ниһәгеҙ, һеҙ күрерһегеҙ. Особенности приема дигән өлөштә әйтәйекме, расписание, консультация и вступительных испытаний дигән өлөш менән күренеп тора. Шунда инергә кәрәк буласаҡ һәм башҡа төр информациялар ошо ссылка аша инергә була. Бына, мәҫәлән, башҡорт теле һәм әҙәбиәте буйынса имтихандарҙың расписаниеһы 22 июль консультация, 24 июль беҙҙең иртәнге 9-дан алып киске 10-ға тиклем һеҙгә ваҡыт бирелә. Резерв көн 26 июль һәм ҡалған көндә биргән документтар биргәндәр өсөн 20 август, 21 август, 17 сентябрь көндәре ҡаралған. Үҙегеҙгә тәғәйен ваҡытты ҡарағыҙ, билдәләгеҙ һәм ошо ваҡыт эсендә һеҙ инеп баяғы сайтқа, үҙегеҙҙең шәхсән кабинетығыҙға инеп ошо имтихандарҙы дип әйтәйек, тестта һәм текст буйынса эште эшләп алырға тейеш булаһығыҙ. Әлбиттә, һуңға тиклем ҡалдырырға ярамай. Иң һуңы дип әйтәйек, 22 сәғәткә тиклем, сәғәт ярымға тиклем һеҙ инеп ҡалырға тейеш булаһығыҙ. Шул ваҡытта ғына һеҙ тәғәйен һуңға тиклем дип әйтәйек, мөмкинлегегеҙ буласаҡ. Артабан был имтихандарға нисек әҙерләнергә? Әлбиттә, баяғы шул уҡ сайтта бакалавриат һәм специалитет дигән урында мин һеҙгә алдан әйтеп киткәнем, бөтөн информация бар дип, шунда уҡ расписаниела һәм шунда уҡ ҡабул итеү имтихандарының программаһы бирелгән. Һеҙ башҡорт теле һәм әҙәбиәте буйынса имтихан программаһы менән шунда уҡ таныша алаһығыҙ. Бына асып, был программаны ҡарап сығығыҙ, әҙерләнегеҙ.
Демәк, программала әлбиттә монда бирелгән инша темаларла бирелгән, әмма ул инша безнең көндезге бүлек кабул итү имтихандарының монда килеп биргән осрак өчен тәгаен ине әлеге дистанцион форматта булгас, демәк, безнең бөтәһе каралган тест һәм текст буенча эш варианты. Шуңа буталмагыз. Демәк, программа менән танышып чыгыгыз. Монда тәгаен һезгә тест сораулары өлгеләре бирелә һәм анык текст буенча эш тәкъдим ителә. Һәм ошының өлгеләре бар. Карап, танышып, өйрәнергә, әзерләнергә мөмкин. Менә һезнең алдыгызда әйтәйек тест сораулары, алдан әйткәнемчә сорау һәм 4 вариант җавап бирелә. Һәм уның дөрес вариантын үзегез уйлаганча әйтәйек, дөрес дип тапкан җавапты билдәләргә тиеш буласыз. Менә мәсәлән, беренче сорауда бала белә калам, каләм сүзләренең кайһыларында калын, кайһыларында нәзик хузуклар икән билдәләгез дигән. Әйтәйек, бала монда калын хузуклар белә, нәзик хузуклар калам, калын хузуклар каләм дигәндә безнең нәзик хузуклар каралган. Демәк, безнең дөрес җавап беренче, өченчелә безнең калын Г варианты беренче, өченче сүзләрдә калын һәм икенче, дүртенче сүзләрдә нәзик хузуклар бирелгән. Ошо вариантты айларга тиеш буласыз. Әгәр дә был вариантты айлар икән, демәк, дөрес вариант, дөрес җавапка 2 балл аласыз. Әйтергә кирәк, 25 сорау, 25 сораудың һәрбер дөрес җавап безнең 2 балл белән исәпләнә. Гомумән, тест буенча 50 балл ия аласыз. 50 балл ия аласыз. 25 сорау шул йөзектә дип әйтәйек. Һәрбер дөрес җавапка 2 балл була. Шулай ук икенче сорау Марат кайтканда сыгып китә алган һөйләменең грамматик нигезен билдәләгез. Марат кайтканда сыгып китә алган. Монда безнең ияһе Марат кайтканда сыгып китә алган был хәбәр, ягъни һөйләмнең грамматик нигезе. Кайтканда сыгып китә алган, монда тиң теркәвес менән бәйләнеп килгән тиң кисәктәр. Демәк, дөрес вариант шулай ук Г. Кайһы һөйләмдә, өченче сорауда безнең кайһы һөйләмдә туры телмәр автор сүзләренең уртаһында килгән. Автор сүзләренең уртаһында. Демәк, тәүдә автор сүзе, һөйләм, ягъни туры телмәр һәм автор сүзе белән тәмамланырга тиеш. Был вариант безнең игътибар итһәгез, ничәнче В вариантында шулай бит. Халык араһыннан кемдер берәү дигән автор сүзләре килә. Һәм артабан туры телмәр башлана. Урмандарыбызга кот килһә, агай, эне дип әйтеп алды дигән. Дип әйтеп алды дип автор сүзләре белән тәмамлана. Һәм башкалар. Демәк, менә шундайрак вариантта безнең тест сораулары бирелә. Әдәбият буенча алдан әйтеп киткәнем инде, әдәбият буенча безнең Мустай Кәрим иҗады, Нәҗип Хасанбаев иҗады, башкорт әдәбияты тарихы, фольклор буенча бирелә. Телдән менә шундайрак вариантта сораулар булуы ихтимал. Артабан икенче өлеше буенча, имтиханның икенче өлеше буенча безнең алдан әйткәнемчә текст бирелә. Менә һезнең алдыгызда шундай матур гына текст алдан әйтеп куям. Бу Мустай Кәримдән алынган һәм матур гына шундай хикмәтле, фикерле текстлар алырга тырыштык. Демәк, текстты игътибар белән укып чыгарга кирәк була. Һәм уң якта бирелгән, әйтәйек, таблицала бирелгән 5 сорауга җавап бирергә тиеш буласыз. 5 сорау, алдан әйткәнемчә, шулай ук был өлеше, имтиханның өлеше буенча 50 балл ия аласыз. Ягъни һәрбер дөрес җавап безнең 10 балл белән исәпләнә. 10 балл белән исәпләнә. Шул рәвешле 5 сорауга 5 дөрес җавап икән, демәк, тулы 50 балл ияһе килеп чыга.
Hırovlar. Hırovlar bizim oşu rəvişlərək ixtibar etdiyimiz tekstin avtoru kim? Min etdim bitində Mustafa Karimçi bunun turağında qısqasa məlumat verəgət. Qısqağına, anıq qına yoxdur bulurğa deyiş. Onun yaptığı oşu tablitsanan sitkə sıqmayığına oşu tablitsa hırov tapqırındağı bağanağa, uyağa, tablitsa uyağına həd yoxdarıqı yadırğa deyiş bulağıdır. Mustafa Karim hem onun turağında qısqağına birinci hüylənmənə anıq qına yavab olurğa deyiş. İkinci hırovda mesela tekstqa ninde isim verir inigid hem ni üssün degende şulay teksttä elbette anlaw gerek, düşünüw gerek, qawlanırga gerekmey, motoruna edip ixtibarından okuyygyd hem wagtygy hedin yeterlik, şulay anık qına yawap gerek bulasak, ninde isim verir inigid hem ni üssün elbette isim ol tekstin yükmetkehin çağıldırırga deyiş hem ödegizin variantıgı, ödegizin fikirigi neyüzün bu tekstqa şunday isim berdigid. Şulay qısqa, anıq yawaptar kütäbid. Üçüncü hırı avtor tarafından көтәрелгән проблемага яки проблемаларга аңлатма берегид. Мына бұл tekstта демәк нигездә туган якка һөйү, туган yerге, туган илге тугрылык көбүрәк мәсьәләләр күтәрелә шулай бит. Һәм балаларның карашы, әйтәйек, ата-бабаларына, тугандарына шундай кадерле караш, уларның шундай тәрбиялеге анык асык күренеп тора. Ягъни туган илге, туган yerге, туган тумасаларына, ата-бабаларына тугрылык, горурлык көбүрәк düşünселәр монда асыла. Шул ук хырау бер-бер менән бәйле. Дүртенче хырауда ла анык асык күренеп тора. Әйтәйек, текстта балаларның нинди сифаттары тасвирлана? Нинди сифаттар? Әлбәттә, гаделлек, мына әйтәйек, улар һөйләгән легендаларда ошо туган ер атамалары менән бәйле легендалар, туган ерләр, туган ер турасындагы легендаларда сагылыш алган гаделлек, батырлык, азатлыкка мактау көбүрәк düşünселәр сагыла. Демәк, балала нинди сифаттар? Гаделлек, батырлык көбүрәк сифаттарды күрергә мөмкин, туган илгә горурлык көбүрәк сифаттарды күрергә мөмкин. Һәм берни тиклем әлбәттә грамматик эшләрдә булуы ихтимал. Менә әйтәйек, 5нче хырауда безнең 17нче һөйләмдә бирелгән үлемһез рух дигән һүз бәйләнештә ничек аңлайһыз? Бында лексикологиягә бәйле хырау, ягъни ошо һүзнең мәгънәһен аңлатып бирү кирәк. Әлбәттә анык, менә әйтәйек, текстларда безнең текстларда һөйләмдәр hanдар куелган, ошо hanдар буенча ниндидер теге яки бул грамматик эшләрдә булуы ихтимал. Демәк, бул задание, әйтәйек, текст һәм ошо хырауларына бирелгән таблица, һәдән имтихан көндө буласак, һәд уларны үзегезгә күчереп алып, әйтәйек, күчереп алып ошо документта һәд хырауларга javapты басма рәвештә язып тапшырып, үзегезнең кабинетта имтиханга беркетеп куярга кирәк буласак. Менә шул эшләр буенча javaptarыгыз анык, кыска булһын. Әлбәттә, баһалау безнең алдан әйтеп киткәнчә һәр хырау 10 баллы система буенча баһалана. Битәһе 50 балл. Демәк, әлбәттә игътибар ителәсәк, хыраудың дөрестлеге, аныклыгы һәм грамматик яктан, стилистик яктан дип әйтәйекме, һөйләмдәрегездә дөрестлеге баһаланасак. Шуның өчен зур һөйләмдәр кирәкмәй, кыска гына, анык кына һөйләмдәр булһын. Күп язырга кирәкмәй, әмма буш уйлар калмаһын. Буш уйлар калмаһын. Шул. Так, артабан
Әдәбият буенча программалар әдәбият исемлеге бирелгән, инде әдәбият буенча әзерләнергә мөмкин. Әлбәттә, һораулар гомумән мәктәп программаһы буенча каралган темалар. Шуның өчен бернинди дә кыенлык тудырыр дип уйламаем. Менә шул кыскача башкорт теле һәм әдәбияты буенча имтихандар турында мәгълүмат шул. Һорауларыгыз булһа, рәхим итегез, миңа языгыз. Мин Тулымбаев Вадим Зайнулла улы, менә электрон почта һәм телефон номеры бирелгән. WhatsApp-тан һорауларыгызды языгыз, мин җавап бирергә тырышырмын. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Уңышлар сезгә. Первый вход в личный кабинет у нас уже был. Теперь рассмотрим первый вход в систему вступительных испытаний. Если у вас во вкладке «Вступительные испытания» в личном кабинете отображается расписание личных вступительных испытаний, личное расписание, то есть оно примерно будет выглядеть так: те предметы, которые вы должны сдавать в ВУЗе, у вас будут отображаться, если их вам назначат, то есть назначат экзаменационную группу уже. Как только у вас вот в личном кабинете отображается такая табличка, значит, к вам пришло письмо на почту об учетной записи в системе вступительных испытаний. То есть вот вступительные испытания БГПУ имени Акмулы, новая учетная запись. Обратите внимание, что часто вот именно эта рассылка попадает в папку спам. Обязательно проверяйте папку спам. Вы заходите и проходите по ссылке. Вот, по ссылке. Вы оказываетесь на сайте, где будут проходить вступительные испытания. Вы копируете логин. Логин — это ваша электронная почта. И пароль, обратите внимание, что он временный. То есть вы заходите через него только один раз. Заходим. При первом заходе вас потребует, чтобы вы сменили пароль на свой собственный. Все. Как только вы смените пароль на собственный придуманный, вы под этим паролем всегда заходите на любые экзамены именно под своим собственным паролем. То есть никаких новых вам уже не пришлют, если у вас несколько экзаменов. Вот я поменяла все на собственный, то есть все, я свою учетную запись полностью поменяла, теперь зайти могу только я. И вот уже вот этого нашего абитуриента тестового вступительное испытание есть, социальная психология. Обратите внимание, что 23 июля, то есть только 23 июля вы сможете сдать это вступительное испытание. Тут у вас будет путеводитель, который вам, если что, поможет разобраться, как этот сайт работает. Но я быстренько вам все-таки объясню какие-то моменты. У вас тут будут закреплены две инструкции по закреплению файла. Она вам пригодится для того, чтобы закрепить вашу фотографию перед непосредственно экзаменом. То есть, например, тут у нас говорится дать ответ на задание. То есть надо сделать сначала фотографию с паспортом, чтобы потом у вас открылся тест для прохождения. В инструкции, которая будет закреплена в личном кабинете, будет все тоже подробно расписано. Вы должны сфотографироваться так, чтобы было видно ваше лицо и, главный разворот паспорта. Такую фотографию вы подгружаете в первое задание, где прикрепить цветное фото, где видно лицо абитуриента и главный разворот паспорта. Как только вы его прикрепите, у вас откроется тестирование. Тестирование длится от часа до 1,5 часов для обычных абитуриентов, и для абитуриентов с ограниченными возможностями здоровья будет отдельный тест еще вывешен, где будет 1,5 часа и более. На 1,5 часа, не более на 1,5 часа продлен этот тест. Вы заходите все просто в тестирование. Даже если тут будет тест для лиц с ограниченными возможностями здоровья, вы туда его не проходите, только проходите один единственный тест. Попытка только одна. Если у вас какой-то технический сбой, то, пожалуйста, сразу же вы пишите на почту приемной комиссии или звоните на почту приемной комиссии.